Параллелограммның мәйданын исәпләү формуласын куллануга мәсьәләләр шешүгә күчик. Беренче мәсьәлә. Параллелограммның ягы 8,1 см-га тигез. 14 см-га тигез диагоналы, аның белән 30 градуслы почмак төзи. Параллелограммның мәйданын табыгыз. Мәсьәләнең шарты буенча ABCD параллелограммы бирелгән. АD ягы 8,1 см-га, AC диагоналы 14 см-га, DAC почмагы 30 градуска тигез. ABCD параллелограммның мәйданын исәпләргә кирәк. Параллелограммның мәйданын исәпләү өчен биеклек үткәрәбез. AD ягын нигез итеп алсак, ул вакытта AD ягының дәвамында CH биеклеге үткәрик. Ягъни ABCD параллелограммның мәйданы AD тапкыр CH-ка тигез була. AD ягы билгеле, CH ягын табарга кирәк. CH ягын табу өчен ACH туры почмаклы өч почмагын карыйк. Бу туры почмаклы өч почмакта AC, ягъни гипотенуза 14 см-га тигез, һәм А почмагы 30 градус. Туры почмаклы өч почмакның үзлеге буенча, ягъни 30 градуслы почмакка каршы ятучы CH катеты AC гипотенузасының яртысына тигез. Ягъни 14-нең яртысы 7 см-га тигез була. Моннан ABCD параллелограммның мәйданы 8,1 тапкыр 7-гә тигез була. Ягъни 56,7 квадрат сантиметр. Мәсьәләнең җавабы 56,7 квадрат сантиметр. Икенче мәсьәлә. Параллелограммның кысынкы почмагы 30 градуска тигез, әҗәенке почмак түбәсеннән үткәрелгән биеклекләре 2 һәм 3 см-га тигез. Параллелограммның мәйданын табыгыз. Мәсьәләнең шарты буенча ABCD параллелограммы бирелгән. BK AD ягына перпендикуляр, ягъни AD ягына үткәрелгән биеклек. Шулай ук CD ягына үткәрелгән BM биеклеге бирелгән. BAD почмагы 30 градуска тигез. BK-ның озынлыгы 2 см, BM-ның озынлыгы 3 см-га тигез. ABCD параллелограммның мәйданын исәпләргә кирәк. Параллелограммның мәйданын исәпләү формуласы буенча AD һәм BK-ның тапкыр чыгышына тигез. Шулай ук CD ягын нигез итеп карасак, CD һәм CD ягына үткәрелгән BM биеклегенең тапкыр чыгышына тигез. Шулай ук А почмагының 30 градуска тигез икәнлеге билгеле. Ягъни ABK туры почмаклы өч почмагында А почмагы 30 градуска тигез. Туры почмаклы өч почмак үзлеге буенча, ягъни 30 градуслы почмакка каршы ятучы катет гипотенузаның яртысына тигез. Бу үзлекнең киресен дә куллана алабыз. Ягъни 30 градуслы почмакка каршы ятучы катет BK 2-гә тигез булса, ул вакытта AB гипотенузасы BK ягыннан 2 тапкырга зур. Ягъни AB 2 тапкыр BK-га тигез. BK үзе 2 см, ягъни AB ягы 4 см була. Шулай ук параллелограммның капма каршы яклары параллель һәм тигез, ягъни AB ягы CD ягына тигез. CD ягы шулай ук 4 см. Һәм параллелограммның мәйданын исәпләү формуласын куллансак, ягъни ABCD параллелограммның мәйданын CD-ны BM-га тапкырлап таба алабыз. CD 4-кә тигез булды, BM 3-кә тигез. 12 квадрат сантиметр. Мәсьәләнең җавабы 12 квадрат сантиметр.
Бүгінгі дәрістә параллелограммның мәйданын исәпләү формуласын чыгардык һәм параллелограммның мәйданын исәпләү формуласын кулланып мәсьәләләр чиштек. Бүгінгі дәресебез тәмам. Келесі очрашуларга кадәр.